Иске Карамалы авылында гомер итүче Роберт абыйны авылдашлары уңган булган ир егет буларак белә һәм хөрмәт итә. Агач эше белән ул моннан 4 ел элек шөгыльләнә башлый. Yaşlarında onun işlerle şöyle başladı. Onu yedim indi. Olay tügülgüne riske düşmeyin. Birinci üniversiteden başlamandır. Ona da ne istek olan şu hatınıma böyleke bir resim yazıp verdim indi. O çağımda indi. Elikten indi resim yazarla yaratayım. Hazırda şu motor bulsun deyip, kişiye motor kurulsun deyip tırışam indi. Роберт абый өендә һәр эшне үзе башкарырга тырыша. Мәхәббәт йортларының эчке эшләрен дә үзе башкарган, ишек тәрәзәләрен дә үзе яңарткан. Бизәкләп эшләнгән агач шкатулкалар, куна такталары, гөл астыклары да йортка үзгә бер ян биреп тора. Яңа ел алдыннан Роберт абый тур бүлмәгә камин да эшләп куйган. Üyler yasay başladım. Kiçkine gene üyler indi. Onlarını şu tolşıbıkların kesip burap, tübesine solamlarını yarıp, ütüklep, yak butayın takta bile yapılgan. Şimdi terezelerine indi. Terezeleri de var. Terezelerine polietilin yapıştırıp şunda tereze kebik, şınkır tereze kebik etip yasayıp, şulay etip, şunu yaşatıp yasaydırım indi. Kiçkine üyler indi. Харисовларның йортында тактага яндырып эшләнгән чәчәк сурәте бар. Аңа хатыныма бүләк дип язылган. 1985 елда 23 яшенә ясаган бүләкне бүген дә кадерләп саклый хәләле. Мин көйгә чыкканнан бирле Роберт агач эшләре белән мавыга инде ул. Анысыда мавыккан рәсемнәр белән менә туган көнгә 23 яшемә ясап биргән чәчкәсе яндырып ясалган инде. Аны хәзердә бүген дә саклыйм, күз карашы кебек итеп. Кişegine 60 yaş tuzgan bulsa da, bulak kadrlarek 60 yaşa vergen bulakka qaraganda. Роберт Харисов соңгы 2 елда авыл зиратын тәртиптә тоту мәсьәләсен дә үз өстенә алган. Бүген ул зират йортына манара кую уе белән яна. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.